Elhamdülillah, bu мәчеттә мин хезмәттә 25 ел инде. Һәм бу мәчет инде безнең тарихи мәчетебез, чөнки анырга 200 ел тулды. Һәм без бик шатланабыз ул безнең тарихыбызга, ул безнең тормышыбызга, дини тормышыбызга иң әһәмиятле, ягъни шундый тарих. Без элхамдулилlah ниятләнәбез тармим ислахатларга, ягъни реконструкцияга. Генеральный булыр реставрация. Аның мәгънәсе тирән, чөнки дәүләтнең башлыгы Владимир Владимирович Путин анарга рөхсәт бирде һәм аны карый. Безнең муфти Равил хәзрәт талабы буенча менә шундый дәрәҗәле иншалла реконструкция, реставрация булачак. Без көтәбез, бу айларда иншалла башлана. Тарихи мәчетнең манарасын төшергәннәр иде. Тарихи мәчет военкомат иде. 30-нчы елларда, 39-нчы елда, шулай уйлыйм, ябылган иде. Абдулла хәзрәтне репрессия ясадылар. Корбан иде ул репрессия корбаны. Үтерделәр хәзрәтебезне. Шул 9-нчы елларга кадәр мәчет ябылган иде. Ягъни мәчет түгел иде, анда иде военкомат, аннан да типография. Шуңа күрә манарасы уртада юк иде. Икенче манара калган иде. Манарадан парашюттан сикерәләр иде. Безгә бабайлар килделәр, шуны сөйләделәр. Парашюттан тренировочный шундый. Мәчеттә, мәчет манарасыннан, анда бит военкомат иде. Хәзер шул манара кире кайтарылачак. Шул манарада һәм бөтен мәчетне ягынан атырсың төзиләр, бик күп мал китә. Элхамдулилlah, шул менә безнең дини нәзәрәтенә мусульманнарга, бөтен Россия мусульманнарына элхамдулилlah ул зур шатлык. Мусульманнар намазны кайда укыр? Иншалла шатыр куелыр. 1-2 ел без шул шатырда укырбыз. Мәскәү хөкүмәте безгә иншалла ярдәм итәр. Без шул инде шатырда укырбыз 1-2 ел шулай уйлыйбыз.